Сәлем шаян рәссамнар, тапшырыны зарыгып кеттегезме? Хәзер әйдәгез бергәләп рәсемгә тотыныйк. Безгә ак кагаз, кара маркер, әле тагын төрле төсле бик күп карандашлар кирәк булачак. Бүген төсләрне үзегез сайлап ясасагыз да була. Рәсемнәр бит бер-берсенә охшамаган булырга тиешләр. Барыгыз да әзерме? Алайса башлыйбыз. Без сезнең белән бүген Кыш бабай рәсемен ясыйбыз. Әйе, шын кыш бабай. Кара маркер алып, менә шундый кечкенә генә түгәррәк ясыйбыз. Бу кыш бабайның борыны булыр. Борыны астына маяк ясый башлыйбыз. Кыш бабайның сакалы ак һәм озын була. Кечкенә генә болытка охшатып дулкынлы сызыклар белән аның бүреген ясыйбыз. Хәзер кыш бабайның күзләрен ясыйбыз. Ике түгәрәк. Түгәрәк эченә нокталар. Кыш бабай балаларга бәйрәм һәм шатлык алып килә. Шуңа елмаюы сакал астыннан да күренә. Хәзер инде кыш бабайга тун кидерәбез. Минем арттан кабатлагыз. Туны менә шундый булды. Хәзер инде аңа бер нинди салкында куркыныч түгел. Туны бик жылы булды. Кулында ясыйк. Ике сызык уң кулына, ике сызык сул кулына. Дулкынлы сызыклар белән тун җиңен ясыйбыз. Булдымы, дуслар? Бик яхшы. Кыш бабайның куллары тунмасын өчен бияләйләр киертеп куйык. Килеп чыктымы? Бик яхшы. Менә монда тун астыннан киез итеге күренеп тора. Аны ясау авыр түгел. Күрәсезме? Кыш бабайның рәсеме әзер. Инде хәзер бизисе генә калды. Без бүрегеннән буй башларбыз. Балар, сезнең шын кыш бабай күргәнегез бармы ул? Кыш бабайның киемнәре нинди төстә була, беләсезме? Әмма бүләк алу өчен яхшы гамәлләр кылырга кирәк икәнен дә онытмагансыздыр әле. Әти-әнигезгә булышырга, олыларны тыңларга, нәниләргә ярдәм итәргә кирәк. Акыллы, тырыш балаларга кыш бабай һәр вакыт бүләк алып килә. Булды, дуслар. Бияләйләрен дә буярга онытмыйк. Искиткеч. Инде киез итеген коңгыр төсле итәрбез. Ай, безнең кыш бабай бик ыспай булып чыкты. Хәзер сары карандаш белән бабайның битен буйыбыз. Туктагыз әле, кыш бабайның йөзенә нәрсәдер җитеп бетми. Дөрестән дә кашлары куясың. Гаҗәпләнмәгез, кыш бабай карт инде. Шуңа кашларын каядыр оныткан күрәсен. Менә
каш ясап койдык. Хәзер буяуны дәвам итсәк тә була. Игътибарлы булыгыз, сакалына карандаш тидерә күрмәгез. Кыш бабайның сакалы һәр вакыт ап-пак булырга тиеш. Балалар, кыш көне озак итеп урамда уйнасак, борын нишли әле? Дөрес, кызара. Кыш бабай гел урамда йөри бит, аның борыны да кызыл була икән. Авызын кызык итеп зәңгәр төскә буйык. Кыш көне күп итеп кар ява, ләкин кыш бабай кар көртләреннән курыкмый. Шуңа рәсемебездә кар яусын әле. Аның өчен башта без сызык белән җирне билгеләп куйык. Кечкенә түгәрәкләр кар бөртекләре булыр. Менә шундый ямьле кыш килеп чыкты. Без бүген бергәләп кыш бабай ясарга өйрәндек. Сезгә дә ошагандыр дип уйлыйм, шаян рәссамнар. Минем дә күңелем булды. Миңа булышканыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.